Экстрим төркеме наркотикларга каршы листовкалар таратып көрәшсә, Азатлык татар яшьләре берлеге начар гадәтләргә альтернатива бар дип белдерә. Тәмәкене спортка, хәмерне музыкага, наркотикны сәнгатькә алмаштырган яшьләр белән безнең хәбәрчеләребез шәһәр мәдәният сараенда танышып кайтты. Ел сайын 5 миллион кеше исерткеч эчемлекләрдән үлә, 10 мең кешене тәмәке төтене алып китә. Юл транспорт һәлакәтләренең 80%-ында наркотик кулланучы, ягъни хәмер ишүче машина йөртүчеләр гаепле. Азатлык татар яшьләре берлеге әгъзалары шундый куркыныч саннарны бәян итте. Ел сайын наркотикларга, тәмәке тартуга һәм хәмергә юк дип аталучы республика акциясын үткәрә алар һәм яшьләргә альтернатива тәкъдим итә. Мин наркотикларга менә булай юк әйтәм. Биргән ләззәт кебек кыска булды синең гомерең, күзгә сагыш сарган бу бакчага кирәк түгел иде үлеме. Начар гадәтләрне үз итү яшьләр арасында аңлашылмый торган бер законга карала. Син татып карамагансың, димәк син дөньядан артта калган, заманча түгелсең, дус була алмыйсың. Үсмер малайларны менә шундый шикле имидж кызыктыра. Мин үзем эчмим, тартмыйм, шуның өчен егетләр дә, кызларны да ничек әйтергә, орысча гына әйткәндә уважать итмәйм инде. Бер тапкыр ялгышып начар юлга басу ул тормышны уңайга үзгәртеп булмаячак дигән сүз түгел. Азатлык татар яшьләре берлегендәге яшьләрнең күбесе үзләрендә үзгәрергә көч тапкан. Әгәр легкий наркотик дип санасак, минем бала чакта тәмәке тартып караган булды, исерткеч эчемлекләр эчеп караган булды, ләкин бу юлдан Аллага шөкер мин китмәдем, мин бераз башкачарак юлдан киттем. Бүгенге көндә Аллага шөкер, әлхәмдүлилләх, мондый нәрсәнең нәрсә икәнен яхшы аңлыйм һәм яшьләр дә аңласын иде дип шундый концерт чарасы оештырган булды. Сәхнәдәге бу яшьләр үзләренең тормышларына маяк булырлык кыйммәтләрне сайладылар инде. Алар тәмәкегә, хәмергә һәм наркотикларга юк ди, һәм башка яшьләргә альтернатива барлыгын күрсәтә. Тормышта һәркем үз юлын сайлый. Республиканың танылган татар яшьләре бу катлаулы сайлауда ялгышмау мөмкинлеген күрсәтте. Концерт узган сайын безгә бик күп балалар стилен урлаттан һәм дә безнең үрнәгебездә алар инде музыка белән кызыксына башлыйлар, рэп белән кызыксына башлыйлар. Менә бу артист ничек каян табып була җырлар, монсын каян табып була, бигрәк яхшы эшлисез дип ел сайын каршы алалар. Менә хәзер шундый традиция китте, без бит 4 ел рәттән оештырабыз концертлар. Менә үзебезнең инде бер буын, бер төркем фанатларыбыз да барлыкка килде. Ел сайын безнең концертларыбызны көтеп алалар. Концертыгыз буламы әллә дип сорап алалар. Ягъни без аларны да күрәбез. Алар безнең традицион рәвештә безнең концертларыбызга бик мөхтаҗ һәм дә алар бик сусап көтеп алалар. Спорт, музыка, сәнгать, кызыклы хобби, мавыктыргыч шөгыль, наркотикларга, хәмергә һәм тәмәкегә юк дип әйтер өчен төрле ысуллар табып була. Минем дусларым арасында наркотик белән кулланган кеше юк. Минем дусларым спорт белән шөгыльләнәләр, спорт, искусство белән шөгыльләнәләр. Мин сәламәт яшәү рәвешенә барысында чакырам. Бүгенге көндә безнең республикада наркотик матдәләр кулланучы 130 меңләп кеше яши. Бәлки аларга да вакытында альтернатива барлыгын төшендерү кирәк булгандыр.